Хайырлы кич. 30 август Татарстан Республикасы көне әһәмияте ягыннан да, киңлеге, рухы ягыннан да һичшиксез төп бәйрәмнәребезнең берсе булып тора. Дәүләт суверенитеты турында декларация кабул ителеп, 32 ел узган мәлдә тарихи казанышлар гына түгел, хәзерге мөмкинлекләр турында да фикер алышыйк. Татарстанның киләчәге кемнәр кулында, яшьләр җаваплылыкларын тоялармы? Һәм иң мөһиме, яңа буынга үзен күрсәтергә һәм туган ягында үсергә мөмкинлекләр бармы? Эфирда таяну нуктасы тапшыруы студияда Альберт Шакиров һәм Луиз Закиров эшлиләр. Хайырлы кич, хөрмәтле кунаклар, тапшыру дәврендә сез үз фикерегезне төймәләргә басып та белдерә аласыз. Яшь зәңгәр ул килешү, кызыл килешмәү билгесе. Бүген без студиябызда Татарстанда яшьләр өчен нинди мөмкинлекләр тудырыла? Менә шул хакта сөйләшербез. Башта 30 августтан бәйрәм датасыннан һәм бәйрәм рухыннан башлыйсы килә. Бу уңайдан Айдар сезгә сорау. 30 август сезнең өчен бәйрәмме һәм нинди бәйрәм ул бүгенге көндә? Әлбәттә, ул минем өчен бәйрәм. Миңа калса башка ил һәм республика бәйрәмнәренә караганда кадерлерәк бәйрәмдер. Һәм ул минем өчен беренче чиратта әлбәттә, мин Казан кешесе түгел, шуның өчен ул минем өчен әлбәттә республика көне, җумһурият көне, суверенитет көне. Без аны мәктәптә укыганда нәкъ шулай дип истә калдырып тәрбияләндек, суверенитет көне дип. Һәм миңа калса ул безнең республикабызның да, илебезнең дә зур бәйрәме, чөнки Татарстан Республикасының күп санлы казанышлары, безнең алдыбызда булган мөмкинлекләр, ул нәкъ менә 32 ел элек кабул ителгән документның эшенең нәтиҗәсе. Менә шушы фактны белү өчен дә, кадерләр өчен дә бу бәйрәм кирәк. Һәм инде әлбәттә Казан шәһәренең бәйрәмен әйтеп тә калдырырга ярамый. Барлык татарларның берләшү көне дә үзенә күрә бер дәрәҗәдә. Менә соңгы елларда менә Казанга килеп, монда инде төпләнеп эшли башлагач, Казан шәһәре көне дигәнгә күбрәк басым ясый һәм яшьләр арасында нәкъ менә шәһәр көне дигән статусы артты булып тоелмыймы сезгә? Әйе, әлбәттә. Гомумән суверенитет дигән төшенчәне барлыгын һәм 32 ел элек ниндидер декларацияның кабул ителгәнлеген белүчеләр дә, искә төшүчеләр дә хәзер миңа калса көннән-көн азая. Менә сезнеңчә яшьләр бүген ватанпәрвәрме? Гомумән менә 30 августның безнең өчен кадерле бәйрәм икән аңлыйлар микән алар? Милли үзаң ни дәрәҗәдә икән? Беләсезме, бер яктан караганда әлбәттә аңлыйлар. Җәмгыятебез бик төрле кешеләрдән тора. Бараның теге аңлырак өлеше, бараның ничек дип әйтим инде аңсызрак өлеше. Кайберәүләр менә бәйрәмгә теге булак буенда оештырыла торган бәйрәмнәргә чыга бит. Менә шунда журналист булып йөргәндә дә, беләсезме, аның кайберләре нинди бәйрәмгә чыкканын да белми. Көйне ишеткәннәр дә чыкканнар. Алар инде теге агым белән баралар, аларга ничектер теге әзрәк кәеф күтәреп ала торган бер максат. Менә шул максатны куялар, эшләми торган көн, менә шуның белән дә аерылып тора. Бүтән кеше аңлы рәвештә менә республика дип әйтеп булмый. Димәк, аңлырак өлеше әзрәк дип әйтәсегез килә инде. Әзрәк дип әйтә алмыйм. Мин моны әйтергә тиеш тә түгел. Күңелем белән шулай тойсам да. Менә монда өлкәнрәк дип әйтәсе килми, тәҗрибәлерәк кеше буларак, сез 30 августның башка төрле рухта узган вакытларын хәтерлисезме? Әлбәттә, менә шын күңелдән майданнарга чыга торганнары Фәүзия Бәйрәмовалар вакытында бит инде без Казанга килгән яшьләр, менә алар флаглар тотып, ирек майданнарына чыккан вакытны мин бик яхшы хәтерлим. Ул вакытта менә татар матбугаты үсеп китте бит инде, берничә яңа басмалар эшли башлады. Ничектер татар, менә без Аллага шөкер, без үзебезчә яшибез, безгә хөрлек килде дип, менә шундый вакытларны мин хәтерлим. Ул вакытта менә яшьләр дә теге шагыйрьләр, милләтпәрвәр язучылар, идеолог кешеләре үсте дип беләм. Менә ул вакытта яшьләргә мөмкинлекләр бар идеме? Үзләрен күрсәтергә? Ул вакытта бит инде сез үзегез дә беләсез, бер ил таркалды, СССР менә таркалды. Менә мин нәкъ шул вакытта Казанга килдем.
ул вакытта нәрсә дип әйтим, нинди мөмкинлек без менә стакан төбенә салып бирәләр, шимәнке мае, менә ят булса да әйтим, студент вакытта без менә шул стакан төбенә шимәнке мае күтәреп кайтадыр, тулай торакка авылдан алып килгән бәрәңгене пешерергә. Ул вакытта нинди булсын мөмкинлекләр, ул вакытта бәлкем ул теге җитәкче кешеләрнең балаларына мөмкинлекләр булгандыр, әмма менә авылдан килгән, беркемне дә белмәгән, әле дөньяга яңа гына күзен ача торган яшьләргә бернинди мөмкинлек юк иде. Безне менә үзебезне дә теге суга аткан мәче балалары кебек хис итә идек үзебезне. Игорь, менә хәзерге көндә бик караңгы 90 елларын тасвирладылар безгә, һәм мөһим өлеше бар. Җитәкче балаларына ул вакытта мөмкинлекләр бәлкем булгандыр дип әйтәләр бүгенге көндә. Җитәкче балаларына гына мөмкинлекләр тудырыламы, әллә бөтен кешегәме? Минем алай катгый рәвештә әйтәсем килмәс иде, дөресен әйткәндә. Мин әлбәттә 90нчы еллар вакытында әле теге аяк тәпи йөрергә өйрәнгән генә була булгач, шуңа күрә ул вакытлар турында сезнең шикелле тәҗрибә ягыннан карап әйтә алмыйм. Ләкин бүгенге вакытта синең гаиләң нинди булмасын, кайдан син булма, мин үзем авылдан килгән егет, мөмкинлекләр бар. Һәм алар ул вакыттагы шикелле стакан төбенә салынган моның хәтле май шикелле генә түгел. Һәм мөмкинлекләрне әлбәттә бер кеше дә сиңа подноста китереп бирмәячәк. Әгәр дә син аларны эзлисең икән, әгәр дә әз генә кызыксынуың күбрәк икән һәм әгәр дә син үзеңә охшаган кешеләр янына эләгәсең икән, сиңа мөмкинлекләр ачыла. Кайдан эзләргә аларны? Менә үзеңгә охшаган кешеләрне кайдан эзләргә? Беренче чиратта Казанга каян киләләр соң? Беренче чиратта әлбәттә югары уку йортларына киләләр. Беренче чиратта менә нәкъ шушы үзеңә охшаган ниндидер уртак фән сайлаган, уртак белем, булачак һөнәр сайлаган кешеләр янында үзеңә охшаган кешеләрне табып була. Аннары инде үзеңә ниндидер син бит инде укуга гына бирешмәгән, бәлки син бер спорт белән шөгыльләнәсеңдер, яисә җырлыйсыңдыр. Һәм менә шундый төрле төркемнәрдә үзеңә охшаган кешеләр табып, күптән түгел генә бер кызыклы фраза ишеттем. Син үзеңнең якындагы булган иң якын 5 кешенең уртак арифметикасы. Ягъни менә шундый кешеләр янына эләгәсең икән, мөмкинлекләр бергә ачылачак. Һәм алар сиңа кирәк вакытта ярдәм итәчәк. Дусларың кем икәнен әйтсәм, мин синең кем икәнен сөйләп бирәм дигән. Альберт, менә кызык име, ул вакытта мөмкинлекләр булмаган, әмма яшьләр ватанпәрвәр булган. Хәзер мөмкинлекләр дөнья кадәр, күпме фестиваль үтә бездә, күпме оешмалар бар. Яшьләр ватанпәрвәр түгел, милли үзаң түбән дәрәҗәдә. Нәрсәдән бурай? Нәрсә үзгәрде? Дөньясы үзгәрдеме? Юк, мин үзгәрде дип әйтәсем килми. Безнең хәзерге вакытта пропаганданы, менә шушы яшьләр белән эшләүне, пропагандасын, аны аңлату, балаларга аны җиткезү, әти-әниләр аша, мәктәп аша, гомумән төрле конкурслар, грантлар аша, менә шуны дөрес җиткерә белергә кирәк. Монда безнең менә теге средств массовой информации дип әйтәбез бит инде, менә алар аша шул эшне дөрес алып барырга кирәк. Сәясәткә килгәндә, гомумән сәясәт өлкәсе ул бит инде хәзер вакытта бик теге җаваплы бер юнәлешләрнең берсе булып тора. Яшьләр сәясәте ул тагында беренче урынга чыкты. Менә күптән түгел генә Яшел Үзәндә безнең укытучыларның киңәшмәсе узды. Август киңәшмәсе дип әйтәбез инде. Анда безнең президентыбыз Рөстәм Нургаевич Миннеханов әйтте. Балалар белән эшне тагында активлаштырырга и беренче урынга чыгарырга дип. Менә бу өлкә безнең Татарстан сәясәтеннән генә килгән әйбер түгел. Бу хәзерге вакытта федераль центрдан килә. Мәскәүдә дә моны бик аңладылар. Менә хәзерге вакытта безнең бит инде Владимир Владимирович Путин, безнең президентыбыз, Россия президенты, ул яшьләрнең бөтен Россия күләм движениесының яшьләрнең инде наблюдательный советының җитәкчесе булып тора. Менә информация формасында гына әйтеп китәсем килә, ул 1 сентябрьдә менә шушы наблюдательный советның беренче утырышын уздырачак. Һәм безнең менә яшьләр министры бар элек, Дамир Фаттахов инде, менә ул шушы оешманың, шушы движениенең җитәкчесе булыр дип билгеле инде монда хөкүмәт яшьләрне сәясәткә тартасы килә. Яшьләр үзләре сәясәткә тартыламы? Ройл әфәндегә каршы килеп, ул хөкүмәт, әйме җәмгыятьтә ул бер кайчан да кычкырып әйтмәделәр, яшьләр кирәкми, үз юлларын үзләре ачсыннар дип. Ул сәясәт, ул сөйләшнү, менә мин аны сөйләнү дип әйтер идем. Ул сөйләнү һәрвакыт бара, ләкин ул менә шул дәүләт җитәкчелеге, аның тирәсендәге кешеләр арасыннан әллә кая китми. Менде күптәннән вакыт менә яшьләргә адреслы ярдәм күрсәтү. Алайса менә без мөмкинлекләр бар. Әлбәттә хәзер мөмкинлекләр күбрәк, күп кешенең үзеннән дә тора. Чөнки бит инде хәзер без үзебезнең илгә генә бәйләнеп ятмый яшьләр. Интернет шелтәрләре аша ул чит илләргә дә чыгып китергә мөмкин. Бу шулай бара да, без беләбез, моны беләбез, башлы яшьләр
Күрергә, өйрәнергә әлбәттә мөмкинлекләр бар бу. Ул сөйләү, менә дәүләт дәрәҗәсендә сөйләү, ул безнең ничектер кайбер вакытта телевизорны карыйсыңмы, башка менә брифингларда катнашасыңмы яшьләргә кагылышлы, анда менә без ике яссылыкта кебек, дәүләт һәм җәмгыять. Менә монда сезне хуплап бер генә әйбер сорыйсы килә районның үзеннән, ул каршы булып та маташа, Нургалишның сүзе искә төште. Сез татарчада матур сөйлисез, әмма эшегезнең рәте юк дип әйтеп куя бит әле. Сез кайчанга кадәр депутат ярдәмчесе булып йөрергә җыенасыз менә. Сез дәүләт думасы депутаты ярдәмчесе. Сезгә сәясәткә юл ачыкмы? Ярдәмчедән соң дип әйтик. Кайчан депутат була аласыз? Менә һәрбер кеше минемчә үзенең юлын табырга тиеш һәм ул юл кайда син күбрәк үзенең Татарстан өчен, үзенең халкың өчен, менә шушы өлкәдә инде яшьләр өчен син өлеш керталасың, менә шул өлкәне сайларга кирәк. Сез хәзер үзегезне сәясәттә дип әйтә аласызмы? Мин үземне сәясәттә дип әйтә алам, чөнки мин сайлауларда да катнашкан кеше. Шуңа күрә менә монда ничек син күңелең белән, йөрәгең белән яшьләргә булыша аласың, шул өлкәдә эшләргә кирәк дип уйлыйм. Менә сорауга килгәндә инде мин шул өлкәне үземнекен таптым һәм менә ничек күбрәк мин ярдәм итә алам, шуңа кадәр мин шушы өлкәдә булырга җыенам. Сезнең яшьтәге кешеләр бармы тагын? Менә шушы өлкәдә һәм сәясәтне алып бара торган хәзерге вакытта гомумән яшьләр белән эшләргә, яшьләрне куярга кирәк. Менә сез барыгыз да беләсездер бит, элек әйтәләр, ничек инде 60 яшьтәге кеше яшьләр сәясәтен или шушы өлкәдә яшьләр оешмасын җитәкли дип. Элек шулай, шундый кешеләр җитәкли иде. Раил бар, әле ул сәясәткә барасы килә, әле аны мактарга кирәк аның өчен. Шундый вак адымнар белән бер генә әйберне әйтәсем килә. Менә без әйтәбез теге конкурслар, әйберләр, алар күп дип, аларны теге белергә кирәк дип. Ну менә уйлап карагыз, кичкенәдән сәләт оешмасы бар, бала үсә башлайымы? Аннан соң китә мәктәптәге төрле конкурслар, төрле грантлар, аннары китә кадрлар резервы. Аннары китә менә безнең бәлки малайлар, егетләребез әйтеп китер, яшьләр хөкүмәте, яшьләр парламенты. Алар менә мин Татарстандагы 5-не атадым. Россия күләмендә күпме? Һәм алар һәрберсе ой сайын төрле конкурслар, грантлар биреп торалар. Монда катнашырга гына кирәк. Моны дөрес итеп җиткезә белергә кирәк безнең яшьләргә. Татарстанда эшли торган оешмалар турында без рекламадан соң сөйләшәбез. Кызып кына сәясәт турында, бигрәк тә инде сәясәттәге яшьләр турында сөйләшә башлаган вакытта бераз гына бүленеп алдык, ләкин безнең темп кимемәс дип өметләнәбез. Оешмалар турында сөйләшә башлаган идек, шул темабызны дәвам итик. Менә безнең дәүләт вәкиле бар министрлыктан. Оешмалар күпме бүгенге көндә яшьләр өчен эшли торган, яшьләр өчен хезмәт куя торган? Әлбәттә, бүген инде бик күп безнең оешмалар эшләп килә. Алар инде безнең шәһәрдә яшәүче яшьләр өчен генә түгел, шулай ук авылда, авыл җирлегендә яшәүче яшьләр өчен дә күп төрле мөмкинлекләр тудырылган. Менә бүген әйттеләр адреслы ярдәм күрсәтү дип. Адреслы ярдәм күрсәтүгә нәрсә керә соң ул? Мәсәлән, безнең министрлык, яшьләр эшләре министрлыгы бүгенге көндә торак мәсьәләсе буенча 4 проектны кулачлый. Монда инде сәләтле яшьләр дә катнаша ала, шулай ук инде гаиләле яшьләр дә катнаша ала, төрле яшьләр, төрле категориядәге яшьләр өчен төрле программалар булдырылган. Алар инде льготалы программалармы әллә фатир бирү? Юк, булар льготалы программалар. Мәсәлән, син кияүдә түгел икән или өйләнмәгән икән, ләкин син шундый сәләтле һәм сәләтеңне күрсәтә алгансың икән, син льготалы программада катнашып, Татарстанда республика программасы буенча фатир ала аласың. Льготалы программа буенча елына ничә кеше фатирлы була ала? Мәсәлән, нәкъ мин әйткән программа буенча 49 кеше фатирлы була ала. Ел сайын. Ел сайын була бу программа. Азмы күпме бу Татарстан өчен, егетләр? Бу 49 кеше ничек сайланып алына? Анда безгә дәрәге булмыймы берәр ничек? Шулай ук, мәсәлән, бу бит әле шушы менә сәләтле һәм әле бу гаиләле булмаган кешеләр өчен генә дип әйтергә кирәк. Шулай ук инде менә яшь гаиләләр өчен безнең төрле программалар бар, федераль программалар бар. Барлык программалар буенча, мәсәлән, ничек гаризалар бирергә, ничек катнашырга, ничек җиңергә була, нинди документлар тутырга. Без менә һәр этапта һәр кешене, безгә мөрәҗәгать иткән кешене алып бара алабыз. Кая мөрәҗәгать итәргә һәм кайдан эзләп табырга бөтен исемлеген? Яшьләр эшләре министрлыгы сайтында аерым бүлек бар. Шул бүлектән барлык программалар буенча, мәсәлән, программалар белән танышырга була. Торак буенча да эшкә урнаштырулар һәм башкалар. Әлбәттә, менә хәзер эшкә урнаштыру буенчага күчсәк, безнең студентлар отрядлары эшләп килә. Ел сайын 10 меңнән артык студент эш белән тәэмин ителә, җәй көне генә бу. Алар Кырымга да китәләр, алар башка төбәкләргә дә. Монда инде төзелеш, педагогика, сервис отрядлары,
төрледән төрле отрядлар, хәтта балык чистартырга да Камчаткага без яшьләрне җибәрәбез. Әлбәттә, хезмәт хакы нинди отрядта эшләвенә карап, алар төрлечә. Уртача күпме дип әйтеп була? Уртача 25 мең, 25-30. Шундый кызык программаларда бар кебек, яшьләргә ярдәм дә итәләр кебек. Яшьләр үзләре ялкаумы, инициативалы түгелме, актив түгелме? Ни өчен менә мөмкинлекләрне кулдан ычкындыралар? Синеңчә әйбер. Менә монда фикер бар иде. Яшьләр хәзер башлаулар интернеттан таба да каядыр барырга тели дип. Чөнки күршенең өе һәрвакыт зуррак күренә. Шуңа күрә беренче чиратта яшьләр үзләре кызыксынган икән, алар кирәк әйберне табачаклар. Студент вакытта, әгәр дә син алдан ук мотивирован икән һәм синең тора аласың килә икән, син аны алдан барып белеп, кирәгенчә гаризаңны бирәчәксең. Әгәр дә син теләп укырга кергәнсең икән, димәк, син үзеңнең өлкәңдә профессионал булу өчен әйбәт кенә укыячаксың. Һәм шуңа күрә мөмкинлекләр юк дип әйтү уят дөресен әйткәндә, бу мөмкинлекләрдәге әлеге мөмкинлекләр, алар баштан ашкан, алар бик күп. Монысы белән килешәм, бер генә өстәмә әйтәсе килә, без күбрәк шәһәр турында сөйләшәбез, югары уку йортлары турында сөйләшәбез, авыл яшьләренә килсәк. Авыл яшьләренә бүгенге көндә нинди мөмкинлекләр бар, һәм аларны ничектер оештырып, аларны рухландырып торучы берәр төрле программалар күренәме, юкмы? Һәм аларның нәтиҗәләре ничегрәк? Исәнмесез, кадерле тамашачылар. Мин үзем турында сөйләп китәсем килә. Мин Биктау районы Инса авылында торам. Бүгенге көндә мин җәмгыять тәртибен саклау буенча Форпост яшьләр оешмасының директоры һәм Биктау муниципаль районында аграр яшьләр оешмасының вәкиле булып торам. Без бик шат. Буш вакытымда мин умартачылык белән шөгыльләнәм. Бүгенге көндә минем 40 баштан артык умарта бар. Бал ничегрәк быел күпме аертып булды? Бал аертып булды. Быел бу елны күп булды. Авылда яшәүегез, авыл җирлегендә яшәүегез белән канәгатьмесез? Я булмаса, хыялда шәһәргә килүме? Юк, мин дә авыл җирендә яшәү, ошый мин киләчәктә дә үземдә авылда күрәм. 40 баш умарта сезгә каян килде? Менә берәр төрле программа булдымы? Сезгә менә ул әйтик инде умарталыкка берәр ярдәм булдымы? Ут суздылармы, су керттеләрме дигәндәй. Нинди ярдәм бар? 40 баш умарта хәзер сөйләп китәм. Безнең 2020 елның самоизоляция вакытында мин шулай интернеттан умартачылык турында видеолар карап киттем дә. Һәм 3 ай буенча шул видео карадым, китаплар укыдым. Һәм үземә барып 2 баш умарталып кайттым 20 елны. Шуннан башлап мин 2021 елда мин 15 башка кадәр күтәрдем умартаны. Һәм инде быел минем уже 40 баш умарта бар. Ярдәм булдымы сезгә берәр төрле? Мин ярдәм алмадым, мин үз акчама беренче елны шул басаткан акчага әзизләп. Аграр яшьләр оешмасы бу яктан ниндирәк алга китеш бирергә мөмкин яшьләр өчен? Аграр яшьләр оешмасы безнең грантларда катнашырга өйрәтә. Грант тоторга ярдәм итәдер инде. Инсаф, менә сезнең кебекләр авылда күпме? Менә сезнең кебек авылда калам, авылда эшлим. Авылда калам, авылда эшлим дигән яшьләр хәзер безнең авыл Биктау үзәк центрыннан 25 километр ераклыкта тора. Хәзер күпчелек яшьләр Биктауга китеп бара. Биктауга, Казанга якын гына бит инде. китеп баралар. Менә шуннан да андый яшьләр бик аз. Алар менә Казанга килеп 2-3 миллионга алалар җир, йорт салалар, әмма авылга кайтасылары килми. Моның сәбәпләре нидә икән? Монда инфраструктура бирегәле геройга өйләнгәнмесез? Мин әле өйләнмәгән. Менә димәк, өйләнгән шул китәчәк. Руслар әйтмешли ключевое слово өйләнмәгән әле ул. Хатын Казанга алып китәчәк диясегез киләме? Мин белмим, бит әле ан хатыны. Ләкин без сезнең тел төбен аңладык. Нәрсә буласын. Алайда Раил әфәнде, менә яшьләр сәясәте турында сөйли башлады. Ул дөрестән дә бик күптәннән бара һәм дәүләт сәясәтенең бик зур өлеше яшьләр белән эшләү. Авыл җирлегенә килсәк, авыл яшьләре белән эшләү ничегрәк куелган бүгенге көндә? Минем әйтәсем килә, хәзер вакытта авыл яшьләре алар бик актив. Алар Казан яшьләренә караганда тагын да активрак. Чөнки ничектер Казан яшьләре алар пассив туйлалар. Чөнки, мәсәлән, Казанда яшиләр, бөтен әйберне күргәннәр, бөтен әйберне булганнар, квартиралары бар. Авыл яшьләре алар Казанга омтыла, шәһәргә омтыла. Шул яктан менә аларның ниндидер стимул ягы бар. Шуңа күрә менә төрле сәясәт, яшьләр парламенты, яшьләр хөкүмәте өлкәсендә караганда да, анда менә бөтен әгъзалары, шушы нәрсә бөтенесе авылдан чыккан җегетләр. Казанныкылар бик әз, шәһәрнекеләр әз. Шуңа күрә мин аларны гомумән
Ойрасым килмей әлбәттә, ләкин әйтәсем килә, авыл яшьләре тагын да активрак. Бу нәрсәдән килә? Әлбәттә инде менә шушы конкурсларда мин Казанга килеп, мин шушы конкурста катнашып, грант алып, анда квартира гранты бар, менә әйтеп киттеләр, әле әйтмәделәр, транспорт гранты бар. Һәм менә монда тагын бер-бергә тукталырга кирәк. Менә бу квартира гранты яшьләргә, транспорт гранты ул бүтән регионнарда, бер регионда да юк безнең Россия күләмендә. Ул Татарстанда гына бар. Шуңа күрә бу әлбәттә ничек? Менә ул транспорт гранты нәрсә ди? Машина алып акча бирәләр. Юк. Син мәсәлән автобуста йөрергә, сиңа аена мәсәлән 800 меңдә 400 мең акча күчерелә. Ну, урта специаль белем бирү учрежденияләр 3 айга бер күчерелә инде ул мәсәлән 800 сум. И син бушка транспортта йөрисең дигән сүз. Бу әлбәттә инде һәрбер укучыга түгел, ә монда конкурс аша узырга кирәк. Син үзеңнең гаризаңны бирәсең, портфолиоңны күрсәтәсең. И менә безнең министерство, без инде или анда яшьләр оешмасы, студентлар лигасы дип әйтәм инде. Менә алар сайлап алалар. Грантлар күп, оешмалар күп, барысы да әйбәт. Сезне ишетәләрме? Сезне ишетергә телиләрме? Сезне күрәләрме? Менә татар халкында бер әйтем бар. Атлар су эчкәндә, тойлар быз ялый дип. Менә андый карашны сизәсезме сез үзегезгә карата, юкмы? Безне ишетәләр дип әйтергә кирәк, чөнки менә шул ук авыллардан, районнардан без башладык. Безнең район үзәкләрендә молодежный центр, яшьләр үзәкләре бар, подростковый клублар бар. Анда да яшьләр йөриләр. Алар шунда, менә шушы барлык булган грантлармы алар, ниндидер ярдәм күрсәтү очракларын әйтикме, алар турында ишетәләр һәм беләләр. Менә форсаттан файдаланып үзем турында бер сорау бирим әле. Менә миңа 33 яшь, хәзерге көндә. Мин авыл җирлегеннән Казанга килгән кеше. Мин Казанга чыгып киткән вакытта мондый мөмкинлекләр дөрестән дә юк иде. Авылда колхоздан башка, күмәк хуҗалыктан башка төрле эш табып булмый иде ул вакытта. Менә ул эшмәкәрлеккә, фермерлыкка, умартачылыкка кагылышлы ярдәм юк иде. Хәзерге көндә минем кебек авылдан чыгып киткән, ләкин авыл белән элемтәне югалтмаган кешеләрне кайтару турында берәр төрле уйланулар бармы? Пропискасы Казандан әлбәттә, ләкин әйдә син кайт әле авылыңга. Менә сиңа шушылай оештырып җибәрәбез әле дип әйтү бармы? Әллә яшьләрне авылда калдыру өчен эшләнәме булар? Сәясәт инде. Мин моны ничектер менә бу ике сорауны аерып әйтмәс идем. Әлбәттә без яшьләрне авылда калдыру өчен дә эшлибез. Һәм шулай ук яшьләрне туган җирләренә кайтару өстендә дә эш алып барыла. Менә шулай ук әйтеп үттеләр инде аграр яшьләр оешмасы турында. Алар төрле предприниматель дип әйтим, үз эшеңне ачу буенча төрле укулар уздыралар. Шулай ук менә безнең тарафтан гына да физик затта грант алалар. Росмолодежь безнең менә һәр форумнар бара. Анда да миллион ярымга кадәр грантлар алырга була. Син шушы грантыңны алып, авылда үзеңнең проектыңны булдырып, шуны тормышка ашыра аласың. Авылда яшәмәсәң дә кайтырга була барыбер. Әлбәттә. Әлбәттә. Менә шушы торак программаларында әйтеп үттем. Ул торак программалары бит Казанда яки Шалда яшәүче яшьләр өчен генә түгел. Ул бит шулай район үзәгендә яшәүче яшьләр, район җирлекләрендә яшәүче яшьләр өчен дә. Менә күпме акча сарыф ителә, име кайтучылар саны бармы? Менә статистикага күз салсак, күпмесе кайтаны? Менә хәзер түгел генә статистиканы әйтә алмыйм. Кайталармы? Ничә проценты кайта? Бәлкем берәр район буенча бардыр. Менә иң күп кайтучылар шунда, алар җәлеп итә белә дип әйтә алабызмы без? Яшь белән Биектау районына хәзерге вакытта һәм Яшелүзән районына бик яшьләр күп кайта. Нәрсә белән бәйле? Бу бәйле беренчедән Казанга якын, икенчедән Ужалаешның берәр авылы булса, ул авыл логикс теге нәрсә скидкасына дип әйтим инде, шуңа керә ала. Һәм монда иң беренче нәрсәне әйтеп китәсем килә. Биектау кайталардыр инде. Биектау, Яшелүзән Казанга якын булганнар. Алар анда яшәргә дип кайта. Һәм күбрәк менә безнең хөкүмәтебез яшьләрне кызыксындыра теге торак белән дә түгел, эш белән. Мәсәлән, медицина өлкәсендә син эшлисең икән, медицина университетын бетердең икән, сиңа әйдә авылга кайтасың, үй салырга мәсәлән миллион сум акча бирәбез, шунда торасың, гаилә корасың дип. Менә шундый эш белән кызыксындыралар. Укытучы булып әйдә кайт дип әйтәләр. И төрле эш бирәләр сиңа. Менә шул яктан хәзер кызыксындыру бара яшьләрне авылга кайтырга. Менә грантлар турында сөйләшәбез бит әйме. Грант ул бер тапкыр бирелә. Ул авылына кайтып эшен җәелдерде ди. Минем әнинең яратып әйтә торган сүзе бар, грантны бирәләр аны, ләкин шул грантның акчасын чыгартып бетерәләр анда соң. Я салым белән, ләкин син эшеңне оештырып каласың инде. Менә ул эшләп китә аламысың? Ул бит ничектер разовый булып калмыймы? Карагыз, ул кеше ел сайын грант конкурсларында катнаша. Бу беренчедән. Икенчедән, мәсәлән, ул сайын оталмый инде ул аны. Ел сайын оталмаска мөмкин инде ул.
Яисә анда шулук кешеләр катнаша һаман. Гаделлек өчен әйтеп узам, бар ел саен катнашучылар һәм ел саен отучылар да бар. Мин исемлекне карап бардым. Росмолодежь конкурсында гына да, грант конкурсында безнең бер егетбез инде менә берничә ел рәттән катнаша һәм ота. Быел ул 850 мең откан. Дөрестән да исемлекләр хайран калды. 850 мең ул бит акча. Ул үзенең эшен башлар өчен, дәвам итәр өчен. Бу ниндидер ясылык булып тора. Подушка безопасности дип әйтик инде. Соңыннан бит инде аның оборотлары китә. Мәсәлән, ул да бит башта 2 умарта алып башлаган. Аннан соң шуның акчасын кертә, менә хәзер аның ничә умартасы бар дип әйтик. Ләкин аңа беркем ярдәм итмәгән, шуны да онытмыйк. Аңа ярдәм итмәгән, ләкин ул бит безгә мәсәлән грант конкурсларына гариза бирмәгән. Ул биргән булса, анда бит төрле направлениялар бар дип әйтергә кирәк. Сораулар бихисап, аларга җавапны без ярты сәгатьтән эзләргә тырышырбыз. Бездән аерылмагыз. Тагын бер кат хәерле кич, Таяну ноктасы студиясендә әңгәмәбезне дәвам итәбез. Бүген без, хөрмәтле кунаклар белән бергә, яшьләргә тудырылган мөмкинлекләр турында сөйләшәбез. Һәм инде шушы урында без профориентация дип әйтгәндә бүтән кеше даңгасын өчен шул темага да килеп җиттек дип саныйм. Иң беренче борчыган өлкә ул фән өлкәсе. Ул өлкә олыгая, кызганычка каршы. Яшьләргә фән өлкәсендә ниндидер кызыксындыру чаралары бармы һәм ни өчен яшьләр ул якка бик атлыгып тормыйлар? Айдар, сезнең фикер. Бу өлкәдә менә безнең гомумән яшьләр сәясәтендә нинди хәл, монда да шул хәлдер, миңа калса, чөнки менә тапшыруның беренче өлешендә безнең шундый теге бераз тарткалашып сөйләшүне игътибарлы тыңладым мин, теге сабыр гына һәм шундый нәтиҗәгә килдем. Безнең күп әйбер эшләнә, ләкин безнең чынлыкта гомуми бер система юк, чөнки грантлар алар барыбер яшьләрнең бер өлешен генә үз эченә ала. Мәсәлән, һәм һәрбер безнең проект, һәр программа ул аерым аудитория белән эшли. Шуңа күрә гомуми рәвештә яшьләр белән эшләүне күз алдына теге китермиләр дисәк тә буладыр. Фәнгә килсәк, чынлыкта безнең шанда теге фәндә ике яклы ситуация. Бер яктан соңгы 10 елда бик күп юнәлешләргә акча түгел дә яңа программалар кертелде, яшьләрне җәлеп итү буенча да шул исәптән безнең федераль масштабта бик зур проект эшли, ил президентының зур проекты эшли Сириус үзәге, ул коточкыч зур нәтиҗәләр китерә ала торган проект чынлыкта бик күп өлкәләргә яшьләр ала торган гына Айдар, гафу итегез. Әле нәтиҗәләр күренмәдеме андый проектлар? Көтәбез. Һәр хәлдә анда төрле сәләтле яшьләр җыела, төрле яшьтәге балалардан башлап безнең инде яшь галимнәр хәтле һәм алар чынлыкта менә безнең табигый фәннәр өлкәсендә, техник фәннәр өлкәсендә, IT-да аларны бергә җыелу ул үзе үк бер зур казаныш, алардан без зур нәрсә итә алабыз. Өстәвенә Сириусның һәрбер төбәктә үзәкләре ачыла, Татарстанда ачылды. Бу яктан безнең бик шәп эшләр бара. Әгәр дә без кайтсак үзебезгә һәм карасак татар фәне яки гуманитар фәннәргә, безнең хәл чынлыкта коточкыч дип әйтергә була. Чөнки татар тарихи юнәлешенә, татар филологиясе юнәлешенә безнең бер яктан без ел саен кешеләр җыябыз, укырга кабул итәбез, ләкин безнең кадрлар, алар юк диярлек. Менә алар калмый булып чыгалар бүтән. Калмыйлар, алар фәннең үзенә килмиләр. Алар белем ала, фәннең үзенә килмиләр диярлек. Безнең һәрбер юнәлештә безнең менә берәм санарлык кына кешеләр бар. 7 миллионлык, 8 миллионлык милләткә бу коточкыч асан. Әгәр дә карасак, мәсәлән, хәргыйтыгыз, безнең кем яза ала татар телендә фән турында? Айдар Шәйхин. Айдар Шәйхин язмый журналист түгел, но безнең бер кеше бар. Менә Идел журналында Сәрбиназ эшли, биология юнәлешендә белем алды, бакалавриат, магистратура, ул яза. Битте безнең башка кеше. Димәк, ул фәнни татар теле белән эшли белүче бердән бер кеше әлеге көндә. Яшьләрдән Мөршидә ханымның сүзләре бар. Яшь галимнәр үзләрен беренчедән күрсәтә белмиләр дип әйткәнегез бар сезнең. Һәм икенчедән аларга юл бирмиләр. Инде күп еллар фәндә булган кешеләр аларга юл бирмиләр. Бу ни дәрәҗәдә дөрес? Журналистикада күптәннән эшлибез бит инде. Ул сорау мине дә бик кызыксындыра иде. Менә Сәрбиназны да үзебезнең журналга тартуның сәбәбе шул булды. Чөнки менә балаларны укытканда да, икенче гимназиядә да укыттым бит инде баланы. Фәннәр татарча булачак, фәннәр татарча. Әмма ләкин җәмәгать без рус телендә укыдык. Мин дөресен әйтәм. Чөнки кайбер бала
русча гына белә дә, автоматически русчага гына күчәләр. Һәм ул бит инде кирәге булмагачтан менә котышкыш килмиләр дип, аның популярлыгы булмагач, әлбәттә килми. Аннары фән кешеләренең шундый нәрсәсе бар. Бәлкем ул аларның теге акыллы, бик каты төптән уйлый торган булулары белән дә бәйледер. Алар чыннан да тыйнак. Менә аларны, яшьләрне бигрәк тә шакырасың, без бит инде яшьләр журналы булгачтан. Юк, алар менә тукта уйлыйм әле, тукта җитәкчем белән киңәшләшим әле ди. Һәм күп очракта ул җитәкчесенә әйтәнде, менә шул журналист шакырды мине, барыйм әле, сөйлим әле дип. Юк, менә шул җитәкче сиңа иртә әле, сиңа күренергә иртә әле, үзем барам ди. Олы яшьтәге инде аягын чуткына сүрәп йөри, менә үзе килә яшьләр журналына. Менә бу күренеш әлбәттә бик Ерак барасы юк, безнең тапшыруда да шул хәл. Монда фән турында сөйләшәбез, монсы фән өлкәсендәгесен әйтәм. Әлбәттә фәнгә генә хас түгел. Безнең мәсәлән, шул ук безнең төгәл фәннәр, табигый фәннәр, техник фәннәргә финанслар бар, стипендиялар бар, грантлар бар, яшьләргә, сәләтле яшьләргә шул өлкәдә фәнгә керә теләгән кешегә ярдәм бар. Хәтта карасак, менә аспирантурадагы стипендияларга ул менә шулай күренеп тора анда. Өстенлекле өлкәләр бар, юнәлешләр бар, өстенлекле булмаган юнәлешләр бар. Татар фәнне, татар дөньясы өстенлекле юнәлеш түгел, шуңа күрә безнең нәкъ менә татар дөньясын өйрәнгән яшь галимнәр өчен бер стипендияда бер грант юк диярлек, Фәннәр академиясының елга ике тапкыр була торган грант һәм стипендиясыннан башка. Элек Россиядә бар иде гуманитар өлкәләр өчен Оксфорд фондының стипендиялары бердән-бер сыйфатлы яхшы стипендия. Ул безнең бетерелде илдә, ул оешма ябылды. Хәзер безнең гуманитар фәнгә һәм татар фәненә бернәрсә дә калмады. Бер фикер генә, фәндә яшьләр әз дигән белән мин бердә килешә алмыйм бу фикер белән. Чөнки менә уйлап карагыз сез, элек Мөршидә апа, сез дә килешәсездер. Менә элек педагогик фәннәре кандидаты или профессор кем ие? 50 яшьтән узган кеше. Ә хәзер карагыз. Кандидатлар бөтенесе 30 яшьтән узган яшьләр хәзер. Аңлыйсызмы? Менә ул статистика хәзер бик зур. Шуңа күрә яшьләр педагогик фәннәре булырга хәзер тырышалар. Халыкка чыгарга куркалар. Килешә алмыйм. Безнең менә Иннополис дигән бик зур шәһәребез бар. Андагы шундый күп ачылышлар безнең бар. Анда кемнәр? 50 яшьтәгеләр утыра дип уйлыйсызмы сез фән өлкәсендә? Юк. Анда 25 яшьлек, 27-28 яшьлек яшьләр утыра. Алар алып баралар безнең Фәннәр кандидатлары турындагы фикер белән мин килешәм. Мин үзем аспирантураны ташлап чыгып киткән кеше. Менә бер экзамен бирәсе калды һәм диссертация язып бетерәсе калды, сәясәт фәннәре кандидаты булу өчен. Ләкин мин аны кирәксенмәдем. Чөнки бүгенге көндә дөрестән дә 25-30 яшьләр аралыгындагы кандидатлар бик күп алар. Һәм хәзерге аспирантура белән кызганычка каршы, элеккеге аспирантура, менә ул Фаяз абыйлар укыган вакыттагы аспирантура, алар минем фикеремчә кызганычка каршылар. Икесе ике нәрсә. Шул дәрәҗәгә барып җитте, мин инглиз теленнән экзаменны коридорда бирдем. Мин яхшы әлбәттә инглиз телен, ләкин коридоры кимсетте дип әйтәсе килә инде. Фәнгә бармыйлар дибез бит инде, җиңел акчага тартылабыз дибез яшьләрне. Эшче профессиялар сойлыйлармы? Дәрәҗәдәме ул профессиялар? Әлбәттә, эшче профессияларны сойлыйлар. Безнең яшьләр. Алар дәрәҗәдә. Бүгенге көндә чыннан да күпләр менә әле яңа гына, менә яңа тенденция белән инде алар күбесе эшче профессияларны сойлыйлар. Әлбәттә, инде менә без үзебезнең Мамадыш районы турында сөйләсәм, безнең үзебездә политехник көллият бар. Анда да шул ук эшче профессияларга укыталар. Нәрсә үзгәрде? Менә әйтик, хәзерге көндәге политехник көллият нәрсәсе белән җәлеп итә ала гаджетлардан чыга алмаган һәм җайлы эш эзләгән яшь буынны. Элеккеге көллият белән чагыштырганда, әлбәттә, инде бүгенге көллият ул яңа оборудованиелар, яңа мөмкинлекләр аларга һәм инде яңа дип әйтәсем килми инде. Яшь мөгаллимнәр аларны укыталар һәм бу аларга бик кызыклы. Элек көллияткә бер урынга инде 2 кеше булса, бүгенге көндә 10 кеше бер урынга чират торалар. Бу барысы да бит инде авылдан килгән безнең яшьләребез. Аларны кайсы өлкәгә әзерлиләр, аннан соң алар кая таралалар? Күбесе авыл хуҗалыгына әзерлиләр. Безнең инде районыбыз авыл хуҗалыгына күбрәк басым ясаганга, бездә күбрәк авыл хуҗалыгы профессияләре. Механизаторлар, инженерлар турында. Әлбәттә. Шулай ук аш-су осталары әзерлиләр һәм инде төзү өлкәсенә шәһәргә китүчеләр хайранмы? Ул бит инде яхшы, әйтик инде профессиональ белем алдылар, ләкин сайлау менә хәзер.
Авыл хуҗалыгына кайтыргамы? Әллә инде Казанга чыгып китәргә? Монда да бит инде җитәрлек ул кафелар, адым сайын. Монда да эшләргә була. Әлбәттә шулай, ләкин Күбрәк тә монда. Әйе, чыгып китүчеләр дә бар. Һәм инде менә нәрсәсе сөендерә, бүгенге көндә калучылар да әз дип әйтмәс идем. Чөнки безнең менә шәхсән үзе район башлыгы Анатолий Петрович һәрберсе белән менә шул политехник көллияткә барып, студентлар белән очрашып, аларга Мамадышның нинди яхшы икәнен күрсәтеп, әлбәттә һәрбер авыл хуҗалыгы турында сөйләсәк, предприятиеләрнең, оешмаларының җитәкчеләре килеп, аларга нинди мөмкинлекләр бар икәнен сөйлиләр. Һәм бу инде бик кызыксындыра яшьләрне, күбесе калалар, күбесе китә дип әйтмәс. Игорь, сез нигә каршы килмисез? Сез бит яшьләр белән эшлисез, балалар белән эшлисез. Алар блогер булырга телиләрме, я булмаса механизатор булырга телиләрме? Мин каршы килерлек әйбер күрмәям дөресен әйткәндә беренчедән. Чөнки чыннан да бүгенге көннәрдә көллиятның урыннары инде элеккегечә түгел. Ул вакытта сөйлиләр, көллияткә ул укудан качып китте дип, хәзер алар зарплата артыннан, ким дигәндә зарплата артыннан баралар. Чөнки бүгенге көннәрдәге Димәк, барасылар килә шундый эш. Чөнки анда шартлар бар. Менә әйтеп киткән шартлар гына түгел, хезмәт хакы да бүгенге көндә. Мин бүген генә бер Telegram каналда карап утырдым, һәм анда гади генә завод эшчесе 90 меңгә якын акча ала. Мен нәрсәгә соң мин алайса заводта эшләмим? Хәзерге көндә мин дә шулай дип уйлап куям. Ник авылда калмадым икән дигән уйлар керә. Ансы менә беләсезме нәрсә? Монда әйттеләр бит, авылда калдырумы яисә авылга кайтарумы дип әйттек без, име? Бәлки авылга кайтару кирәктер. Калдыру мәҗбүрләп нәрсәгә? 18 яшь мәктәпне битердең. Әзрәк кенә тәҗрибә җыеп кайт, үзеңне белеп кайтсын да, аннары уйласын, авылда күбрәк шаган икән, шул грантлар, мөмкинлекләр, анда сине һәрвакыт көтәләр. Әгәр дә син аны көчләп калдырсаң, аның һәрвакыт шундый кызгану хисе калачак. Нәрсәгә мин барып карамадым? Бәлки аларга чыннан да шәһәрдә күбрәк шур. Әлбәттә, менә мин килешәм, чыннан да хезмәт хакы бик зур рольне уйный. Менә мин сөйләдем студентлар турында гына. Дөресен генә әйткәндә, менә районнан китүчеләр күп. Бу бит инде көллияткә килә 600 студент. Алар барысы да безнең 11 меңнән, барысын бергә алганда 11 меңнән артыграк китә инде. Китәләр, укырга да китәләр. Һәм менә сез дөрес әйтәсез, аларны калдыру менә бүген калдыру өстендә түгел, менә чыгып киткәч специалист булгач, аларны кире кайтару турында сөйләшергә. Матур сөйләшәбез дә, менә бит безнең мисалыбыз бар. Ул героебыз әйтә, авылда калырга теләүчеләр азая ди. Мин менә шәхсән авылга кайтару дисез, авылда кем көтә яшьләрне? Сез инде җиргә төшебрәк сөйләшегез. Менә без үзебез дә авыл кешеләре, авылдан чыккан Альберт кебек атна саен кайтабыз. Анда яшьләрне бер кем дә көтеп тормый, мин белмим. Үзенә эш тапмаса һәм эш булдырмаса, кулаш җәеп көтеп тору, аның кадәр эш урыны юк дистән. Әтиянисе булышмаса, аның районда җитәкче урында дядясы, абыйсы утырмаса, анда бер кем дә көтми җимә. Шәһәрдә көтәләрме? Абый булмаса. Менә мин дөресен генә әйткән, гел килешеп бетмим, чөнки кемгә бер кем кирәкми. Менә мин үзем шәхсән Казанда укып, Казанда эшләп, Казаннан үзем кире авылга кайткан кыз. Сез нинди эшкә кайттыгыз Казанга? Үзем кайттым мәдәният өлкәсенә. Анда авыл җирлегендә яңа мәдәният сарае төзеп, анда мин башта специалист булып эшләп, аннары инде шул авылның мөдире, авыл клубының мөдире булдым. Шундан соң инде мине күреп алып, чакырып алдылар шәһәргә. Мин инде күп еллар эшләдем яшьләр бүлеге җитәкчесенең урынбасары булып, хәзерге вакытта яңадан кайттым мәдәният өлкәсенә. Үзең кайтып, тырышып, күрсәтеп эшләсәң була. Әлбәттә, сине бер кеше дә көтеп тормый анда, ишекләрне ачып, әйдә кайт дип. Мөмкинлекләр бар, ләкин үзеңә тырышып, уйлап, аңлап кайтырга кирәк. Татарстанда яшьләргә тагын нинди мөмкинлекләр тудырыла? Моның турында без рекламадан соң сөйләшербез. Татарстан Республикасындагы яшьләр сәясәте һәм яшьләргә бирелгән мөмкинлекләр турында сөйләшкән вакытта киләчәк турында бераз гына булса да хыялланып алыйк әле. Хәзерге буын яшьләрне зумерлар, не дип әйтәләрме, зумерлар буыны, поколение Z дигән шундый бер төшенчәсе дә бар аның. Булар җиңел генә эш эзләүче, гел телефон, гаджет, компьютер, интернетта утыручылар һәм шуның белән көн күрүчеләр, шул өлкәдә эш эзләүчеләр үзләренә, әйме? Киләчәктә нәрсә булса да Татарстан шушындый яшьләр шушы буын кулына калачак. Менә мондый буын безнең яшьләр Татарстанда кайсы якка үзгәртә алыр икән? Айдар, сезнең фикерне ишетәсе идең беренче. Мин тискәре карамас идем Z буынына, чөнки алар бер яктан бер караганда чынында гаджетларга кергән буын булып тоелса да, чынлыкта алар шактый киң фикерли торган һәм бик күп юнәлешләрдә көтелмәгән карарлар кабул итә торган буын. Миңа калса,
кешелекнең теге үсеш векторына карасаң, әлегә иң күп үсешкә ия булган буын алар булачак. Без ничә яшьлекләр турында сүз алып барабыз. Менә хәзерге көндә аларга ничә яшь менә бу зумерларга? Z буыны бит инде безнең 2000 еллар башыннан килә торган буын. Шартлы рәвештә әйтик 16, 17, 18, 19 дип. Миңа калса, алар безнең республикабызны, җиребезне, илебезне яхшы якка үзгәртә алыр да иде. Монда иң мөһиме бездән өлкәнрәк буын һәм безнең буын комачау итмәсен. Без һәр вакыт ул проблеманы шашабыз, безгә өлкәнрәкләр кайчак комачау итә, кайчак без аларны аңламыйбыз. Бу гадәти ситуация. Һәм бездә менә нинди шартлар тудырачакбыз үзебез. Менә мин монда килешмәс идем, Айдар, гафу итегез, ләкин менә комачауламау дигәннән әйме. 16-17 яшьлек егетләр һәм кызлар белән, мин ул кадәр карт булмасам да үзем, сөйләшү бик авыр шәхсән миңа. Әгәр дә ул бер өлкәдәге кеше булмаса, яки бер белем дәрәҗәсендәге кеше булмаса, трендлары бик күп, үзләренең сүзләре бик күп аларның. Мөршидә ханым, бу яктан сезгә ничегрәк, андый уңайсызлык тоймыйсызбы сез? Уңайсызлык, менә аларның, ул яшьләрнең мөхитенә кереп китсәң, бер дулкында булсаң алар белән күңеллерәк. Мин беләм ул буынны, шул буын вәкилләре белән хәтта яшим дә мин бер өйдә. Беләсезме, алар менә тормыштан тәм табып, тормышның матурлыгын безгә караганда да күбрәк белергә, тотырга омтылалар. Артык җиңелчә кешеләр түгелме алар? Юк, мин аларны алый дип әйтмәс идем. Менә без бит инде беләбез, безне кичкенәдән өйрәттеләр, эшләсәң генә ниндидер нәтиҗәгә ирешергә мөмкин. Алар алай уйламый. Алар ничектер менә юлларын эзлиләр, башка төрле. Менә физик эш эшләп түгел, нәрсәгәдер башны катырып түгел, нәрсәләрдер, кемдер нәрсәгәдер әйткән, анда җитәкченең ниндидер сүзенә төннәр буе мендәр чылатып йоклап ятуны алар йоклап чыгуны күз алдына китерми. Алар ничектер менә тормышның тәмен табып, и башкаларга да ачык, үзләре дә ачык буыналар. Мин аларны тормышны алар үзгәртерләр, ләкин бу очракта менә ниндидер теге без бит инде яратабыз татарның бер бәйләнгән темасы милләт, безнең менә милләт. Менә шул милли төсмерләр әлбәттә югалыр. Мин аларны күрмим, хәзерге көннән күрмим, менә ул буында. Аларны кертеп буламы? Кебек сөйләшәсез. Менә каршында утыра бит әбиләр, бабайлар, әстәгъфирулла дип әйтүчеме? Мин шулар арасында йөрим бит инде. Шуның кебек менә әстәгъфирулла дип әйтүче әбиләр, бабайлар, алар булган, бар һәм булачак, һәм без дә шулар рәтенә керәчәкбез. Менә Z буына әйләнеп кайтсак, алар китап укыймы? Менә бу клиплы караш белән генә без алга таба бара алабызмы? Ниндидер ачышлар ясый алачакбызмы? Z буынын мактабыз, дөрес, тәндә мактабыз. Мин мәктәптә эшләгәндә дә бик рәхәтләнеп эшләдем. Талашып бетәем, сушып бетәем алар белән, ләкин алар эшләү рәхәт. Чөнки алар фикерлиләр. Ләкин фикерләгәндә өстен фикерләү дигән нәрсә бар. Менә милләт темасы арада гына фикер йөртәләр. Һәм гомумән менә тирәнгә төшеп фикерләр өчен милләт темасы кузгалмый ул. Чөнки милләт темасы бик ныклаулы тема. Милләт темасын уйлаганда сиңа бик күп төрле каршылыкларны хәл итәргә кирәк. Чөнки анда конструкция өстендә конструкция. Аны аларга кирәкмиде. Милләт темасы турында 30-дан соң уйлана башлыйлар инде, дөресен генә әйткәндә. 18-дә аның турында уйламыйлар. 18-дә кияүгә чыгу, уйлану турында уйлыйлар. Ниндидер ял итү чаралар турында уйлыйлар. Мин 18 яшьтән үк Батулла бабайның дәресләрен карап өйрәнеп үсеп тордым шуннан белән. Аллага шөкер. Гомумиләштереп сөйләмәм син харыш. Китапны шукалар укыйлар ки, хәтта безнең илдә китапларны тыярга мәҗбүр булабыз хәзерге вакытта. Китапларны укыйлар, китапларны яратып укыйлар, әгәр дә Z буына кызыклы булган тема һәм аларга кызыклы булган формат туры килсә. Инсаф бу яктан син иң якын туры килүче менә шушы зумерлар буынына бүгенге көндә килешәсеңме бу фикерләр белән? Син үзеңне менә шулай өстән генә беләм, умартачылыкны дип әйтә аласыңмы? Интернет карадым диден, пандемия буена. Сиңа туры килә кебек бу тасвирламалар. Юк, мин моны белән килешәм. Хәзерге вакытта китап укучы яшьләр бар. Мин үзем дә буш вакытында китап укырга тырышам. Тагын мин бер әйбер әйтеп дәсе килә, грантлар мәсьәләсе буенча без июль айында Яшьләр министрлыгы тарафыннан икенче грантовый конкурс үткәрелде. Мин бу елны ул грантта беренче тапкыр катнаштым. Һәм минем проект Киләчәк дигән проект, бу проект яшьләрне социаль проект язырга өйрәтү буенча мәктәп, ичкенлек мәктәп үткәргән без проект яздык. Проектның суммасы 450 мең, и без бу грантны оттык. Менә бит. Без ике грант оттык. Берсе безне военный Хәрби патриотик фестиваль. Хәрби патриотик фестивальгә без 750 мең оттык. Вот
яшьләрне социаль проектированно өйрәтү буенча 450 мең акча төттек. Эшлисе эшләр алда икән әле, егер бу урында карьерага да кагылып узасы килә. Син яшьләр оешмасында үскән, күтәрелгән кеше, ни дәрәҗәдә шома барды дип саныйсың карьера? Һәм бүгенге көндә менә шундый уңышлы кешеләрнең үрнәкләре бармы яшьләр өчен? Менә мин, мәсәлән, Айдар кебек буласым килә дип әйтерлекме? Менә дөресен әйткәндә, зумерларга әз генә кысылып аласым килә. Мин бит инде балалар белән эшләүче оешмада үсәм һәм зумерлар алашыннан да үрнәк алар кешеләр. Һәм менә безне өйрәттеләр, алардан үрнәк алып үс, алар сине укыталар дип. Безгә балалардан өйрәнергә кирәк. Шулай ук алар белән менә бер дулкында булырга кирәк диделәр бит. Без дә алардан нәрсәдер өйрәнә алабыз. Һәм шул очракта гына бүгенге көндәге яшьләр бездән нәрсәдер өйрәнәчәкләр. Элек укытучыдан гына алсаң, хәзер икәүләшеп алырга кирәк. Гомумән карьера өлкәсенә килсәк, бүгенге көннәрдә ишекләр әйткәнемчә ачык. Алар бар. Әгәр дә син курыкмыйча Теге әйтәләр бит инде, менә мин документ эшеннән куркам. Менә мин хезмәттән, гомумән физик хезмәттән куркам. Алай дип утырсаң, син бер кайчандагын бу хезмәт карьера юлыңны башлый алмаячаксың. Без эшне башлаганда, әле студент буларак башлаган идек. Бүгенге көндә студентлар җиңел акча алар чыннан да эзлиләр, чөнки рәхәт бит, камерага карадың, 15 сүз әйттең, көнгә 15 тапкыр 5 секундтан. Һәм сиңа акча әкрен генә килә бара. Безнең турында түгел, ә блогерлар турында. Блогерлар, гомумән мин чыннан да кемдер бу өлкәдә сезнең турында түгел, мен яңа килеп җитте дөресен әйткәндә. Дөресен генә әйткәндә, бу даган бик авыр эш. Блогер булуны без җиңел итеп күрәбез генә. Ул шулай ук бер аерым эш, ләкин һәр эшнең үз спецификасы бар. Һәм шомамы, уңайлымы үтә юлың, ул синең аңа татарча әйткәндә отношениеңнән тора. Чөнки әгәр дә һәр вакыт теге мин бик яратып бетермим, кемнәр һәр вакыт киреләнә, җылый, үз эшенә зарлана, алайса кит аннан, нәрсәгә син дә утырасың? Менә яшьләргә бит инде мисаллар кирәк. Менә безнең Татарстанда үзен актив күрсәткән, ниндидер иҗтимагый тормышта үзен актив күрсәткән яшьләргә юллар ачыкмы? Менә хәзер фамилиялап без аларны атый алабызмы? Раил, бәлки син атый аласыңдыр. Менә шул Тимур Сөләймановны атый алабыздыр. Кичкенәдән үк теге шундый актив тормыш алып барган кеше. Яшьләр оешмасына үсеп чыккан кеше. Гүзәл Сәгыйтовны искә алабыздыр. Тагын кемнәр бар безнең? Алар 3-4 кеше инде миңа калса, юкмы? Ләкин без әле барысында чиновникларны әйттек. Ләкин бармы? Янсуар менә, Луиза Янсуар. Мәдәният өлкәсе театр җитәкчесе. Тагын кемнәр менә безнең бар? Менә яшьләргә, менә сез алар кебек булыгыз да, сезне менә дәрәҗәле урыннар көтә дип әйтүче кешеләр, шәхесләр. Монда бит әле Татарстан турында гына түгел, федераль өлкәгә, Мәскәүгә китүче безнең бик күп Татарстанда эшләгән теге кешеләребез, яшьләребез дип атарга мөмкин. Безнең менә ничә генә министрыбыз, замминистрыбыз федераль өлкәдә алар бездән чыккан яшьләр. Мәсәлән, Айрат Гатиязовны әйтәсем килә минем. Ул студентлар лигасында эшләде, физкультура өлкәсен җитәкләде ул анда. Ул аннары инде безнең менә бу төзелеш министрының ярдәмчесе булды. Хәзер вакытта Мәскәүдә мәгариф министрының урынбасары булып эшли. Шулай ук Дамир Фаттахов Мәскәүгә китеп, анда яшьләр юнәлешен алып баруда зам булып эшли ул анда. Аннары шулай ук менә әле күптән түгел генә безнең промышленность министерство бар бит инде безнең Татарстанда. Аның урынбасары бар иде, Тимур Саматов фамилиясе булган. Ул хәзерге вакытта Луганск Народный Республикада үзе министр булды. Шуңа күрә мин вообще гомумән 20-30 мисал китерә алам. Дәүләт эшлекләренә килгәндә Татарстан Тимурга хәзер вакытта 30 яшь. Ул инде менә шушындый республикада инде министр. Мәгариф өлкәсенә дә гади генә карый алабыз. Гади укытучыдан чыккан бүгенге көндә менә Казан шәһәренең Надир Курамшин беренчедән ул Алабугада, икенчедән Казан шәһәренең мәгариф управлениесенең җитәкчесе Ирек Ризванов 11 мәктәбенең бүгенге көндә директор кызганча каршы исемләп белмим, ләкин дөнья күләм иң яхшы 50 укытучы исемлегенә эләгү ул бит әти-әни өчен бирелгән әйбер түгел. Адымнар мәктәбе җитәкчесе Айдар әфәндене искә алырга кирәктер ул вакытта. Алар барысы дагын. Димәк, ишекләр ачык булып чыгабызмы инде, Айдар әфәнде? Килешә менә игр белән бигрәк тә тырышсаң, әлбәттә ачык. Ашыра кирәгән әлбәттә. Икенче яктан миңа әйтә торган һәрвакыт сүз бер ишек ачылса, ябылса, икенчесе ачыла дигән нәрсә бар. Тырышкан кеше үзенә урын таба ала. Дөньяда якламаска кирәк. Шунда мөмкинлекләр бихисап. Бу бигрәк тә ярдәмгә мохтаҗ булган яшьтәге ярдәм дә итсәк, тырышсак, күп кешене әле ачачакбыз. Яшь буын тәрбиясендә нәрсә таяну ноктасы булырга тиеш, Мөршидә ханым?
Яш буынга ярдәм итергә дә кирәк. Әлбәттә, менә ул үзе тырыша, ләкин аңар вакытында ярдәм кулы сузырга да кирәк. Бөтен нәрсә дә үзеннән генә тормый. Бөтен нәрсә дә үзеннән генә тормый дип, җитәкләп йөри торган балаларны нишләтергә дип әйтик инде. Менә аларны гел төртеп тору кирәк. Аларны гел төртеп тору турында сүз бармый инде монда, әлбәттә. Ләкин менә талантлы кешеләргә ярдәм итәргә кирәк. Беренчедән талантлы кешеләр бит әле алар әзрәк тыйнаграк та булар. Менә шуның турында сүз әйтә. Менә шуңа күрә аларны вакытында күрә белеп үстерергә кирәк. Бүгенге тапшыруда яңгыраган күп кенә фикерләр арасында минем күңелгә аеруча хуш килгән берсе булды һәм аны нәтиҗә буларак та сезгә кабаттан җиткерәсе килә. Яшь буынның үсеше ул әлбәттә булачак, алар үзгә булачаклар, ләкин иң мөһиме безгә, үзебезгә, аларга үсәргә комачауламаска кирәк. Киләчәк яшьләр кулында, шуңа күрә без яшьләребезне ишетергә, күрергә һәм бөтен мөмкинлекләрне тудырырга тиеш. Таяныр нокта һәр вакыт бар, шуны онытмагыз.